Исәммез СТМВда адымнар вакыты җитте. Безнең иҗат төркеме бу атнаның мөһим вакыйгалары, аларга белгечләр карашын һәм соңгы 7 көндәге тормыш үзгәрешләрен тәкъдим итәргә әзер. Бүгенге чыгарылышта. Ажиотаж сүрелде, ярминкәләр тәмамлана. Азык-төлек базарында ай ярымда күзәтелгән хәлгә белгечләр нинди бәя бирде? Бик зур эш алып бардык, кибетләр белән, торговый сетләр белән, распределительный центрлар белән. Нинди нәрсә кирәк, нинди товар кирәк. Тормышмы бу? Кыйныйлар, оныталар, ташлыйлар. Нигә ата-аналар кырыслана? Күбесе шул эшкечелек аркасында, кызганычка каршы. Якташлары авылны саклап калырга алынган. Нигә мәктәп түгел, яшьләр үзәге төзиләр? Мәктәп сакланып калса, авыл сакланды дигән сүз. Авыл сакланды икән, милләт сакланды дигән сүз. Татарча белүчегә тылмаш кирәкми. Төрек кызының татарча өйрәнүе һәм Казанга гашык булу кыйссасы. Kazanga келу минем хыялым иде һәркашан. Аллаһка шөкер, мин хәзер монда. Бүген республика шәһәрләрендә язгы ярминкәләр тәмамланды. 6 атна дәвамында шәһәрне азык-төлек белән тәэмин иткән авыл хезмәтчәннәре язгы кыр эшләренә тотына. Мартның 1 атнасында республикада азык-төлеккә башланган ажиотажны сүрелдерүгә алар үзләреннән зур өлеш кертте. Ажиотаж чыннан да моңарчы күрелмәгән иде. Аның зурлыгын күзаллау өчен кайбер саннарны карыйк. Аларны бу атнада Дәүләт Советы сессиясендә премьер Алексей Песошин игълан итте. Халык кибетләргә февраль ахырында ябырыла башлады һәм аның иң күп сатып алган чоры 3-9 март атнасына туры килде. Ул көннәрдә республика кибетләрендә гомумән алганда 1122 тонна шикәр комы сатыла. Гадәти шартларда ул 400 тонна гына сатыла торган була. Тыкмачны 700 тонна алалар. Бу да гадәттәгедән 2 тапкырга күбрәк. Сатып алу рекордларын дәвам итсәк, 1078 тоннага җитә. Бу исә нормадан 4 тапкырга артык. Менә күз алдына китерегез, бер кешенең шикәр бетә икән дигән имеш-мимеше тагын 4 кешене кибетләргә китергән. Менә бу атнада Агропром парктагы ярминкәдә шикәр комына чират булмаган инде. Димәк, хәл үз җаена кайта. 6 атна барган ярминкәдә 1 миллиард сумлык продукция сатылган. Авыл хуҗалыгы министры сатучы да, сатып алучы да канәгать дип йомгак ясады. Бу чорның тагын бер нәтиҗәсе бар. Ул безгә уйланылмаган гамәлләр кылуның никадәр тиз арада тотрыклыкны җимерләвендә күрсәтте. Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Казан агропаркы. Монда бүген зур ярминкә мәйданын карарга президент килде. Товар төрлеге белән танышты, аларны алып килгән фермерлар һәм сатып алучылар белән аралашты. Инде 6 атна дәвамында республикада ярминкәләр бара. Аларны уздыру карарын президент февраль ахырында кабул иткән иде. 19 мартта башладылар. Мы должны не только словами заверить, а своими действиями показать, что никакого беспокойства быть не должно. Наш агропромышленный комплекс имеет достаточно ресурсов, чтобы не только удовлетворить потребности местного нашего рынка, но и выделить ресурсы для тех регионов, то есть на вывоз, потому что мы крупный производитель сельхозпродукции. 6 атна дәвамында 1 миллиард сумлык товар сатылган. Көзге 6 ярминкә белән чагыштырсак, бу 3 тапкырга диярлек артык. Димәк, максатка ирешелгән. Бөтен безнең зур переработчик предприятие барса чыктылар. Ярминкәләргә бөтен атна сайын республика районнары безнең график буенча төрле сату продукция урап килделәр, фермер продукция урап килделәр, төрле үзләренең нинди оештырылган, нинди булган продукция барса сатылды. Быелгы ярминкәләр аеруча үзенчәлекле булды ди товар җитештерүчеләр. Ул чиратлардан башланды. Иң күп сатылган товар шикәр комы. Ана аларга 6 атна дәвамында халык иртәнге 5тән килеп басты. 6га ул бетә иде инде. Кайберәүләр ни өчен күпләп алганын да әйтә алмаган чаклар булды. Не знаю, если покупать, его купили. Ярминкәгә китергән чират кибетләрдән башланды. Әле февраль ахырында Россиягә каршы санкцияләр игълан ителә башлагач, халык кибеткә ябырылды. Күз алдына китерү өчен менә шушы видеоны карауда җитә. Авыл хуҗалыгы министрлыгы март уртасына кайсы товарга сорауның күпмегә артуын да исәпләп чыгарды. Татарстанда тозны 7 тапкыр, көнбагыш майын 9 тапкыр, ә шикәр комын 16 тапкыр күбрәк сатып алганнар булып чыкты. Бу ажиотажны кимедергә язгы ярминкәләр ярдәм итте дә. Башка елларда аның хәтлектәге спрос юк иде. Әйтәм бит, бу бүгенге вазгыятькә карап халык инде уже запас үзенчә ничектер үзен обезопасить килә инде. Шуның өчен генә. Бу, халык сорый, аны чыгарабыз, сатабыз бүгенге көндә. Проблемалар юк, андай дефицит була дип. Нинди генә ажиотаж булмасын, Татарстанда шикәр комы җитәрлек икәне аңлашылды. Зәй һәм Буа шикәр заводларыннан йөзләгән тонна китерә тордылар. Менә Казанның кулланучылар җәмгыяте склады. Без монда бу ай ярымда берничә тапкыр булдык. Барган сайын шикәр өелеп тора иде. Ярминкәгә чыгару өчен 50 килограммлы капчыклардан бүлеп тутыралар. Ул чакта бер кешегә 10 килограмм бирә башладылар.
ихтыяҗын канәгатьләндерер өчен моның күбрәк машиналар белән дә алып чыккан очракта да без аны менә бер кеше ала 10 кило бит инде, шулай бит инде. Ул кабат шушы очыртка килеп баса инде яңа. Шундыктан да мен әйтеп китәсем килә. Күләмен җиткереп булмаганлыктан инде. 5 атна буе Казанны шаулаткан язгы ярминкәләрнең бүген соңгысы. Ул сатып алу базарындагы хәлнең тотрыклануын да күрсәтеп тора. Шикәр комын сату нукталарын гына алыйк. 2-3 атна элек аны иртәнге сәгать 6-га сатып бетерә торган булсалар, бүген менә күрәбез, монда чиратлар да юк диярлек. Капшык-капшык товар да бар. Чиратта юк хәзер, пожалуйста, ал 60 тәңкәдән. Шикәр булды инде, чиратсыз. Монда әйбәт булды. Венера апа шикәр комыгына түгел, атна сайын сөт алырга йөрдем ди. Мондый ярминкәләр гел булсын иде дип тели. Ярминкә файдасы бик зур. Әйбәт. Якшәмбе көнне булса тоже ярый. Шикәр комыннан соң иң күп соралган товар ул карабыдай, дөге, бәрәңге, яшелчә. Саба кулланучылар җәмгыяте ашлыкка ихтыяҗның артуын әйтә. Хәзер менә ашлык бик кирәкни. Хуҗалыкка. Тавыгын, малын асырып бит инде. Бәяләр канәгатьләндерә инде, 300 бит инде барбыр. Сабада ярминкәгә әзерлекне дүшәмбе үк башладылар. Бәрәңгене шәхси хуҗалыклардан җыйганнар. Узган ел уңыш әллә ни зур булмагач, халык күп сатмый диләр. Шуңа ярминкәгә 1 тонна ярым алып баралар. Пилмән, пирогларга да сорау зур икән. Һәм дә без апарабыз инде бик күп микъдарда макарон. Без макаронны бик яратып алалар. Аны инде ул бернинди дәгән таралмый да ул безнең аны первыйга да алалар, второйга да алалар, бик яратып алалар. 6 атна рәттән ярминкәләрдә төрле район фермерлары товар тәкъдим итте. Мондагы бәяләр кибетләрдәгедән 30% диярлек ким иде. Кибеткә караганда монда шыдырак. Шуның өчен разница. И шуның өчен кеше тора. Гомумән ярминкәләр халык өчен файдалы, кеше бик күп йөри, шуннан күренеп тора бит инде, тегесен алдым, монысын алдым сөйләшәләр. Ярминкәләр ярдәмендә сәүдә өлкәсендә күрелгән башка чаралар нәтиҗәсендә февраль азагында башланган ажиотаж кимеде. Азык-төлек базарында хәлнең тотрыклануын икътисад министры, оператив штаб җитәкчесе урынбасары республикадагы комплекслы эш нәтиҗәсе ди. Вакытында менә шуны постоянно контрольдә тотып, көн сайын контрольдә тотып, менә вакытында шул распределительный центрдан кибетләргә товарны китерүгә бик игътибар бирдек инде. Менә шуннан инде безнең хәзер кибетләрдә бүгенге көндә бөтен кирәкле товар бар, распределительный центрда бөтен кирәкле товарлар бар, аптекаларда кирәкле шу дарулар әйберле бөтен нәрсә бар. Менә шушы ажиотажны бетерергә шул менә ярминкәләр тоже үз файдасын кертте инде. Язгы ярминкәләр тәмам. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре язгы кыр эшләренә тотына. Алар халык җыйган запаслар көзгә кадәр җитәр дип ышана. Анда инде яңа уңыш өлгерәчәк. Фәризә Мәҗитова, Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бу атнада күпчелек ата-аналарны тетрәндергән вакыйга булды. Казанның авиатөзелеш районында әни 10 айлык баласын төнлә урамда эскәмиядә калдыра. Ул кызын эзләп килгәндә исерек хәлдә була. Бу очрак беренчесе түгел, соңгысы да булмас. Әмма җәмгыятьтәге мондый һәр күренеш безне уйланырга мәҗбүр итә. Нигә ата-аналар явызлана? Бер буыңына шундыймы, әллә без излекле һәм дәвамлы күренешләр шаһиты булабызмы? Татарстан Ичке эшләр министрлыгының яңа мәгълүматына караганда, республикада хәзер социаль яктан тотрыксыз саналган 5000гә якын ата-ана исәптә тора. Узган елның шушы вакытына 4433 кеше булган. Димәк, 10%-ка арткан. Бер яктан карасан күп тә түгел кебек. Әмма һәр санның бала, кайчакта берничә бала язмыш икәнен күз алдында тотсак, бу санны берничәгә тапкырларга кирәк. Битарафлык белән рәхимсезлекнең асылында нәрсә ята? Рания Абдрахманова шушы сорауга җавап эзләде. 2021 ел, гыйнвар, Алексеевск районы. Әни кеше бер яшедә тулмаган баласын сарайда онытып калдырып, катырып үтерә язды. 2021 ел, декабрь, Казан. Әни кеше яшь ярымлык кызын кыйнап, шуны видеога төшереп тора. Она стояла поза, ребенок плакал, сидел без одного носка. Һәм менә әле генә килеп чыккан вакыйга. Казанда төн уртасында яшь ана 10 айлык баласын төнлә салкында калдырган. Мондый очракларны саный китсәң бармаклар гына җитми. 50 ел элек тә, 30 ел элек тә хәл бер төрле ди Илсияр Гарифуллина. Ул бөтен гомерен социаль яктан тотрыксыз гаиләләр белән эшләүгә багышлаган кеше. Проблемаларны эчтән белә. Һәрберсенең аларның тормыш этабы бу хәлгә барып җитүләре һәрберсенең үзенчәлекле. Бүген Татарстан Ичке эшләр министрлыгының социаль яктан тотрыксыз дигән исемлегендә 4853 әни һәм әти исәпләнә. Алар бу исемлеккә 1 елга эләгән. Гадәттә күбесе уңай якка үзгәрә дип белгечләр һәм аларны исәптән төшерәләр. 1 ел эчендә гаилә яшәү рәвешен үзгәртеп дөрес юлга басмый икән, баланың анда яшәвенә караганда яшәмәүе хәерлерәк.
Хисапка куелган семьяларның барысы да өметсез дип әйтә алмас идем. Аларның бит ул юлга басуларының төрле кемдер семьяда нинди дә булса кайгы килгән, нәрсәне булса да менә үзе психологик яктан үзен үзе кулга алып җиңә алмаган кешеләр килеп баса инде шундый җиргә. Менә әгәр дә анализлап карасак, бу семьяларның әлбәттә күбесе шул эчкечелек аркасында, кызганычка каршы, бигрәк тә хатын-кызлар. Пили сегодня? Маленький. Вы же беременна. Пиво. Пиво, да. Менә ул соңгы очрактагы әни кеше. Беренче баласын салкында калдыругына түгел, ул икенчесен көтә. Шуңа да карамастан эчүен ташламый. Сүз уңайыннан баланы кагу, сугу, оныту кебек хәлләрнең күпчелегендә әниләр исерек була. Хатын-кыз алкоголе булу безнең табибларыбыз да шулай дип әйтә бит инде. Ул бик авыр хәл, аларны андый халәттән чыгару бик җиңел түгел дип әйтәләр. Баласына карата рәхимсез булучылар исерекләр генә түгел. Хәзерге вакытта ул җәберләү, ул бит сугу кагу гына түгел. Хәзерге вакытта менә психологик шундый җәберләү, менә шундый нигә ул чираклар күп кызганычка каршы. Булай карап торган вакытта семьялар эчкече түгел, ләкин нигә балаларга мәгълүмәсе ата-ананың аларның тәрбияви яктан бер нинди кануннарга да тия торган түгел. Вы почему так его сейчас пинали, швыряли? Былтыр узып баручылар Алабугада шундый хәлгә тап булган иде. Әтисе малаен җәберли. Андый гаиләләрдә исәпкә басыла. Вон губу в крови. Моның башка сәбәпләре дә бар ди психологлар. Әйтик, әни кешенең баланы бик яшь вакытта табуы. Ягъни ул әни булырга әзер булмаган, әмма инде хәлне үзгәртеп булмый. Тагын бер сәбәп хатын-кызның бәби тапканнан соңгы депрессиясе. Шулай ук тагын бер сәбәп ананың ничек кенә сәер яңгырамасын баланы ниндидер файда өчен табуы. Бу очракларда да әни кеше баласына карата битараф була ала. Бала укыймы укый, ашыймы ашый, барамы бара, ләкин хәзерге вакытта ошатып ишертеп, баланы йокларга гына яткызу ул тәрбияләү түгел. Хәзерге вакытта бит тәрбияләү нигә балаларга ул күп кырлы. Шын тәрбиянең ни икәнен аңламаучы гаиләләрнең социаль яктан тотрыксызлар исемлегенә эләгүе беренче баскыч булса, икенчесе балаларның бала йортына, приютка озатылуы. Бүгенге көндә безнең приютта 25 бала. 25 баланың 16-сы мәктәп яшендәге балалар, 9-ы мәктәпкә кадәр яшьтәге балалар. Шуларның 17 малай, 8 кыз бала. Әти-әниләрнең балаларга карата битарафлыгы үзләренең тәрбиясеннән үк килә дип уйлыйм. Чөнки аларның да әти-әниләре шулай ук тәрбияләгән. Кыш бит ясында ни күрә, ышканда да шуны кыла дип әйтәләр. Шуңа күрә безнең бу иң төп бурыч инде гаилә кыйммәтләрен аңлату. Күбесенчә әти-әниләр үзләрендә аламыйлар. Скандал булып чыга, әти-әниләр эшлисе килмиләр, шуңа күрә акча җитмәй, теләсә нәрсә эшлиләр, балаларын карамыйлар. Шуңа күрә менә шундый вакыйгалар булып килә. Приютта ярдәм итмәгән очракта ата-ана хукукыннан мәхрүм итәләр. Алена Епанешникованы ирегеннән мәхрүм иттеләр. Она понесла уже наказание, то, что ее лишили родительских прав. Это, наверное, для любой матери уже большое наказание было. Иң мөһиме андый әти-әни баласына да тискәре йогынты ясый. Андый гаиләдә үскән балалар кырысрак булалар. Кемнәргә карата кырысрак? Улларга. Кешенең иң беренче үзенең теләге булырга тиеш. Менә без мәсәлән ачыкладык ул семьяны, хисапка куйдык. Хәзер аларның семьяда булган проблемаларның бергәләшеп шишәбез. Әгәр дә аларның үзләренең теләкләре булмаса, аны без генә аларга шулай итеп аларның көне-төне ишекләрен кагып, алар янында утырып та бер нәрсә эшли алмас идек. Приют һәм башка гаиләгә эләккән балаларның кай чакта кире кайтасы килмәгән очраклар да бар. Чөнки алар беренче тапкыр яратуны шунда татый. Белгечләрдән бер киңәш бар: һәркемнең битараф булмавы, кайсы булса да баланың гомерен саклап калырга мөмкин. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Biz adımlarına devam etәбез һәм ут күршеләребез Чувашия Республикасына күчәбез. Ни өчен? Чөнки монда бик кызыклы һәм игътибарга лаек проект тормышка ашырыла. Ул бер яктан авылларны саклау, икенче яктан балаларга туган телдә һәм берничә телдә тәрбия бирү белән бәйле. Чувашиянең Батыр районы Кызылчишмә авылында балалар тумый, өлкәннәр картая башлагач, бу авылда яшәүчеләр һәм хәзер читтә булган якташлары зур проектка алына. Сала уртасына барлык уңайлыклары, заманча шартлары булган яшьләр үзәге төзи башлый. Максатлары авылга баштан читтән яшьләрне җәлеп итү һәм аларны монда төпләндереп, яшь гаиләләр санын арттыру. Соңрак үзәкне урта мәктәп итү теләкләре бар. Авылны саклау өчен кемнәр шундый кызыклы проектка алына? Нигә алар мәктәп бетсә, авыл бетә дигән гыйбарәне кире какмакчы? Илгиз Шәкүров репортажы.
Bu mene ilkigi mektep binası. Ул bir yıl artık boş durdu. Şul boş durgandan soң мен sizge aytып киттим. Авылның инициатив кишләре, ул Гүзәл Мөхәррәм Мустафина белән Сөләйман Җәүдәт Шәүкәт улы мәктәпне саклап калырга, мәктәпне туздырмаска дигән идея белән чыктылар. Кызыл Шишмә авылының бу урынында торган иске мәктәп 1982 елда ачыла. 2019 елда укырга бала калмагач ябалар, башкаларын күрше авылларга автобуста йөртә башлыйлар. Хәзер Кызыл Шишмәдә мәхәббәт бина, яшьләр үзәге төзелә. Аның авторлары әйтүенчә, бу проект үзенә күрә авылны яшәртү моделе. Әлегә яшьләр юк, балаларны монда күрше районнардан, хәтта төбәкләрдән җыячаклар. Соңрак ул башка нәтиҗә бирергә тиеш. Бу яшьләр үзәгендә балалар isteme bilim alacaklar. Kompüterlarga öğrenecekler, büyüler, jır studiyası, büyü studiyası, Kazan'dan, Çıbaksar'dan, Meskev'den, hem çitillerden gelip okutta tırgan bulacaklar, okutucular. O bütün region için tizlettirgan yaşlar üzeri. Trak urunda kirek deyip taptık. Hem proyekt yasap, bu binanın yanına, yana Tulay Trak devleti bulmayınca orası etkende gastiniца tizirge buldu. Эш шунда ки, яшьләр үзәге Татарстан халкына яхшы таныш булган Сәләт оешмасы үрнәгендә төзелә. 4500 квадрат метрлы бина, 30 000 квадрат метрга якын территория, компьютер программалары, спорт белән шөгыльләнү урыннары, туган телләрне тирәнтен өйрәнү мөмкинлеге. Эшләрне башладык 21 елның март айларында. Бетерергә уйлыйбыз, где-то быел август. Авыр эшләр эшләнде, хәзер стадия отделки буйыбыз, идәннәр, ишекләр куябыз. Тәрәзәләр куеп биткән уже, фасадная работа битеп бара. Бу проект авылга яңа сулыш өрүди аның белән янып йөрүчеләр. Авылда эш урыны булса кеше кала, бу бина 40 кешене эшле һәм ашлы итәчәк. Алга таба яшьләр монда урнашып калыр, гаилә корыр дип көтелә, балалар булачак. Шул чакта үзәк яшьләр үзәге генә булып калмаячак. Исәп булай, бер 5-6 елдан соң беренче сыйныфлардан башлап Bunu урыс әйткәндә инде общеобразовательный мәктәпкә әйләндергән исәп. Без күздә тотабыз, бу туристик центрда булып торачак. Ник дисәң, безнең Теректа бик интересный, бик шундый матур җирләр бар. Районның төп мероприятиеләре, чаралары монда узачак. Проект бәясе 315 миллион сум. Үзәк әлегә кадәр бары тик хәйриячеләр ярдәме белән төзелә. Тамчыдан күл җыела диләр. Авыл халкы читтә калмаган. Бу атнада Казанда татар эстрадасы артистлары катнашында хәйрия концерты оештырдылар. Анда җыелган акча үзәкне төзүгә тотылачак. Иң зур ярдәмне бу эшнең башында торучылар шушы авылдан чыккан якташлары күрсәткән. Алар арасында Россия белән Татарстанның ат казанган икътисадчысы, Таиф идарәче компаниясенең икътисад һәм финанслар буенча генераль директор орынбасары Гүзәлия Сафина һәм Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе Җәүдәт Сөләйманов бар. Монда иң күп булышлык күрсәтте Гүзәлия Мөхәррәмовна. Ул үзенең личный акчасы белән беренче башлап җибәрде. Шулай ук моны Сөләймановлар семьясы без үзебезнең өлешебезне бу здание белән кертеп җибәрдек. И дальнейшее тоже моно благоустройство буенча тоже эшкарала совместно и скорее всего потом содержание без үзебезгә администрациясен алырбыз. Гүзәлия Сафина турында авылдашлары зур хөрмәт белән сөйли. Аның авыл өчен башкарган эшләре моңарчы да күп булган. Зиратны тургызу, юл салдыру, авылда узган чараларга финанс ярдәм күрсәтү. Бу әле кайберләре генә. Чувашиянең Батыр районында 7 татар авылы бар. Кызыл Шишмә шуларның берсе. Хәзер биредә 417 кеше гомер итә. Барысы да татарлар. Авылда яңа яшьләр үзәге төзелү хәбәрен алар зур ышаныч һәм өмет белән каршы алганнар. Тарихы 16 гасырда башланган авылда кешеләр җир эшкәртеп яши. 10 фермер хуҗалыгы бар. Кемдер хуҗалыкта, башкалар читкә китеп эшли. Соңгы 2 елда 1-2 генә бала туган. Шуңа да карамастан, авылның гөрләп торган вакытын кайтарып була ди аксакаллар. Яңадан без элекке хәлгә кайтмабыз микән, булыр микән? Булса бик яхшы булыр иде дигән өмет белән. Бик каты дәрес эшләде Җәүдәт. Җаенда таба белделәр. Güzelimiz de. Kilecek bulur deyip şanabız. Bulur deyip şanabız. Eniller, ebiller indi biz dua kılavuz indi mine. Meçit geyri bizimle meçit görünüp dura. Men Kazan'a baraj mesela no niçi gavul. Bite bito yok bitmi
Бит күрерсез, безнең авыл бетәчәк түгел. Төзелешкә ярдәм итү өчен Яктылык исемле фонд булдырганнар. Ярдәмне шуның аша җыялар. Әлеге фонд авылның киләчәген тәэмин итәчәк башка проектлар белән дә шөгыльләнергә уйлый. Музей белән кунакханә булдыру, парк ясау, эко-авыл туристлык маршрутын ачу. Әмма әлегә төп максат мәктәп. Чөнки Мәктәпне саклап калу ул бит ул мәктәпне генә саклап калу дигән түгел. Мәктәп сакланып калса, авыл сакланды дигән сүз. Авыл сакланды икән, милләт сакланды дигән сүз. Милләт сакланды икән, ил саклана дигән сүз. Чувашиядән Илгиз Шәкуров, Алмаз Ятдинов, Яңа Гасыр каналы. Киләсе атнада 26 апрель Тукай туган көн. Татарстанда туган тел көне дә. Без еш кына берничә тел белгән кешегә кызыгабыз, аларга хөрмәт белән карыйбыз. Ул һичшиксез өстенлек булып санала. Игътибар иткәнегез бардыр, берничә чит телдә аралашкан кеше гадәттә туган телендә яхшы белә. Ул шулай булырга тиештәдер. Акыл ияләре, язучы, шагыйрь, галимнәрнең тел белү турында әйткән гыйбарәләре бар. Тел белсәгез, сез кайсы илгә барсагыз да үзегезне өйгездә кебек хис итәрсез. Башка тел белү, башка дөньяны танып белү. Һәр яңа тел белән сез яңа тормыш башлыйсыз. Бу атнада Казанда татар теле буенча халыкара олимпиада тәмамланды. Ул ел сайын зурлап уздырыла һәм ел сайын анда җиңүчеләр безне сәләте белән таң калдыра. 2018 елда Гран-прины Финляндиядән Ильяс Кадыр яулаган иде. 2019да Лондонда яшәүче япон егете Чихаро Тагучи. Узган ел төп бүләкне Американың Калифорния штатыннан Нори Чапан оглы алып китте. Алар читтә яшәп туган телен саклый, я туган теле булмаса да татар телен өйрәнә. Бу ел исә безне төрек кызы Гамзә Нур Налбан сокландырды. Татар телен ул 4 айда өйрәнгән. Гөлнас Сайфетдинова аның үзебезчә матур, төзек җөмләләр белән тәмләп сөйләшүенә таң калып кайтты. Кулшериф мәчете сезгә сәлам бирә. Габдулла Тукай, Муса Җилил килегез дип әйтә. Татарлар телне дә, тарихны да, илне дә саклыйлар. Биткән юк, әле дә әйтәчәк күп сүзебез бар. Казанга килү минем хыялым иде һәркашан. Аллаһка шөкер, мин хәзер монда. Гамзә Нурналбан татар телендә үзе язган шигырен укый. Казанга килеп тарихи урыннарда йөрергә, музейларда булырга, мәчетләргә барырга хыялланган. Гамзәгә 24 яшь, Истанбул университетының төрки телләре һәм әдәбияты факультетын тәмамлаган тюрколог. Иске шәһәрдә Осман Гази университетында укый. Казах, үзбәк, уйгыр һәм татар телләрен өйрәнә. Төрекчә, инглизчәне дә стәсәң 6 тел белә. Мәктәптә шул татар теленә гашык булдым, җырлар тыңлап. Һәм булда төрки теле, мин ник аңламыйм дип йыладым. Ничә тапкыр. Туган як, мәсәлән, туган як бар бит. Туган якка юл тотамын, туган як. Татар халык җырлары. Ришат Туфатуллинин Türkiye'de düşürülgen bir klibi var idi. Artta mı Sultan Ahmet Kurü'ne meşitler. Tatar dili büyük boy dil. Çünkü menimçe Tatar dili bütün Türk dillerinin ortak dili bulurga tiyişti bu ilmi. Çünkü onu Kazaklar da anlıyorlar, Özbekler de anlıyorlar onu. Türkler ezgine turistsalar, onlar da anlayacaklar menimçe. Min Kazak dostlarıma mesela Tatar şajırlar jiberem anlıyorlar. Yani bu söz bizde de var, bizde de şundu deyip şulay, bizde de şulay deyip eyteler. İranu ağır bulmadı deyip Tukay Җәлил şiirlerin Tatarcha haberler okuy, internette bulgan Tatar kinolalarının barısında qarab çıqqan. Qozanda, Ufada, Мәскәүдә Tatar dostları tapqan. Min hatalar yasaganda dostlarım, o şulay tügül Gamze, sen şulay eytirge teyiş deyip şulay eytiler de düzelttiler. Çünkü min eyteydim. Hatta bulganda tuktatoguz, dürüsüne eytigiz mina. Türkiye'de bakalavrını bitirdim, magistraturada okuyayım. Magistraturada birinci kursta student hem Tatar şairlerini, şiirlerini Türkçe'ye tercüme etirge turuşam jurnallerde. Musa Jalil'in, Abdullah Tukay'ın. Onlar turunda makaleler de yazdım. Ondan başka Tatar şairlerini de tanıtasım kile. Hem ondan başka Tatar tili turunda da makaleler yazasım kile. Казанга Олимпиадада катнашырга килгәч, ул милли китапханәгә бара. Татар теле турында диссертация язу өчен мәгълүмат туплый. Tatar tili matür til. Onda yazılgan kitaplar da onlarını da bütünüsün okuyasım kildi anda. Lakin elbette vakit yok. Tatar tarihin, Tatar edebiyatın, Tatar tilin, Tatar medeniyetin öğrenen bütünüsü minnak kızık. Bizikleriniz, ornamentleriniz, riziklarınız, kiyimleriniz. Tatar teatrlarına da өлгерә, Tatar ашларын монда килгәнче үк авыз иткәне була.
Татар ризыкларын мен бүтінісін яраттым, aslında yaratam. Үш poşmak, beleş, kıstıbıy, şek-şek. Qozanға bir отнаға келе, әммә тағын қайту тілегі зор. Шуның үшін ул хәзер рус тілінде үйрене башлаган. Мында укырга кирүү телегим, ул да бар, бик зор телегим минем. Qozan Дәүләт университетына. Дөрес. Татар теле буенча укыйсым килә. Мында сез яшәргә дә риза инде, Мында яшәргә әлбәттә риза. Шулай яратам. Şehirgizne bik motor. Hem tarihi hem zamanşa bir şehir. Tarihin içinde yaşayan gibi sitesiz üzügizne. Benim bunda Kuşerif, bunda Artıbızda, Süyümbike. Kay jirge barsam da Kazan ne yüreğimde bulaşak. Ул хәзер татарларга түрек телен өйрәтә. Тырышса, татар телендә өйрәтә башлар әле. Һәм шуның белән үз телен белмәгән яки белергә теләмәгән татарларны бераз кызарырга да мәҗбүр итәр. Гөлнас Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Һәм бу урында без Минтимер Шәймиевның бер чыгышыннан үзек тәкъдим итәргә телибез. Ул узган атнада Мәскәүдә узган Мәскәү Татарстан күпре форумында татар яшьләренә менә нәрсә дип мөрәҗәгать итте. Прежде всего, классику родной литературы начните с Габдулла Тукая, который писал: «Пушкин или Лермонтовтан үрнәк алам, әкрен югарыга үрләп барам». Старайтесь не терять уважение к самому себе и заслужить уважение остальных. Сезгә шундый шигырь юлларын җиткерәсем килә. Минем халыкым булган, бар, булачак. Җирдә эзем мәңге калачак. Кылгалиләр, курсавилар әле, мәрҗәниләр кабат туачак. Бүгенге адымнар тәмам. Мин сезгә файдалы яллар һәм күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.